алышыбызны дәвам итеп, җырлы бүләк тапшыруын карарга чакырабыз. Оют авылында гомер итүче әтиебез Нурмиев Җәмил Шәйхелислам улын 80 яшьлек юбилее белән котлыйбыз дип язалар безгә юбилярның балалары. Кадерле әтиебез, сине чын күңелдән юбилеең белән тәбриклибез. Сиңа ныклы сәламәтлек, күңел тынычлыгы, рәхәтләргә һәм рәхмәтләргә төренеп, хәүф-хәтәрсез имин тормышта әниебез белән алдагы көннәрдә дә һәр якты көнгә сөенеп безгә олы терәк булып бергә озак яшәргә язсын. Әти, сиңа булган рәхмәтләребез иксез-чиксез. Син безнең өчен иң кадерле, изге, ягымлы, бик тырыш кеше, киңәшчебез, ярдәмчебез, таянычыбыз, шатлыгыбыз булып яшисең. Син булганда гына без үзебезне бәхетле итеп тоябыз. Синең нык җилкәңне, төпле киңәшләреңне, әтиләрчә кайгыртуыңны тоеп яшәү безгә бик рәхәт. Үткән елларыңа карамыйча, озак яшә әти көчеңдә. Безнең өчен мәңге кадерле син, рәхмәт яусын барысы өчен дә. Сабыр да син гади кешелекле, кылганнарың бары изгелек, сәламәтлек юлдаш булсын сиңа, бәхеткәең булсын гомерлек. Безнең өчен бик тә кадерле син, безнең өчен олы бер терәк, сау сәламәт озын гомер кичер, син бит әле безгә бик кирәк. Бүгенгедәй шат елмайган йөзең шатлык өсти безнең йөрәккә, сәламәтлек белән озак яшә, без калабыз шушы теләктә. Гомер үрләренә менгән сайын кайгы борчу ишек какмасын, Ходай сине барыбыз өчен дә күз карасы кебек сакласын. Үткән елларыңа карамыйча, 100гә кадәр яшә кешеңдә, безнең өчен мәңге кадерле син, рәхмәт әти, барысы өчен дә. Кадерле әтиебез, тормыш сынауларына бирешмичә, сәламәт булып, тынычлыкта, муллыкта яшә. Безнең игелекләрне генә күрергә насыйп булсын сиңа. Әниебез белән 58 ел янган гаилә учагын сүндермичә, пар канатларыгызны тигез кагып, кадерле кешеләр булып яшәгез. Һәр туар таң бары тик шатлыклар гына алып килсен. Иң изге теләкләр белән әниебез Ваҗиһә, кызларың, кияүләрең, онык-оныкчыкларың, бу теләкләргә сеңлән Кифая да кушыла дип төгәлләнә котлау хатыбыз. Уют авылында яшәүче Нурмиев Җәмил Шәйхелислам улын без дә олуг 80 яшьлек юбилее белән тәбрик итәбез. Алдагы көндә дә сау сәламәт булып, якыннарыгыздан әнә шундый кадер-хөрмәт күреп яшәсәгез идем. Тигезлектә гомер итегез, бәхетле булыгыз. Әткәйле йорт. Әткәйле йорт, атлы йорт, төзек ипле маллы йорт. Әткәйле йорт, кунакчыл йорт, бишекле йорт, балалы йорт. Әткәйле йорт, җанлы йорт, учагында сүнмәс ут. Арбалы йорт, чалгылы йорт, бу йорттан һич китмәс кот. Гырып гадәтен саклаган, нигезле йорт, нурлы йорт, балалы йорт, курайлы йорт, тарьянымыңлы җырлы йорт. Гырып гадәтен саклаган, нигезле йорт, нурлы йорт, балалы йорт, курайлы йорт, тарьянымыңлы җырлы йорт. Тупсан каршы алган, табынлы йорт, туганчыл йорт, фатихасын биреп калган, бисмиллахлы газиз йорт. Горф гадәтен саклаган, нигезле йорт, нурлы йорт, балалы йорт, курайлы йорт,
Örf gadetten saklagan Nigizli yurt nurlu yurt Balalı yurt Kuraylı yurt Daryanımınlı canlı yurt Balalı yurt Kuraylı yurt Daryanımınlı canlı yurt Bismillahı Gaziz yurt Инде хәзер әйдәгез чираттагы котлау хатын укыйк. Шәмәрдән шифаханәсендә 36 ел буе халык сәламәтлеген кайгыртып, хезмәт куючы табибә Резидә Шәрип кызы Борханованың олы юбилее гомер бәйрәме дип башлана ул. Безнең гаиләбездә илаһи зур бәйрәм, дөньяда иң кадерле кешебез, газиз әниебезнең җаны тибрәлеп, яктылыкка омтылып дөньяга килгән көне, тормыш тибрәлешенең 60-нчы кышы, шул уңайдан эчкерсез теләкләребезне юллыйбыз дип язалар әлеге хатта. Иң олы хөрмәткә лаек кешебез, кадерле газиз әниебез, әбиебез. Синең тормыш йомгагын сүтеп карасак, ул гел шума гына булмаган. Тормышның авырлыкларына бирешмичә, сабыр канатларыңны зур сынауларда кайырмыйча, гомреңнең авыр мизгелендә абынмыйча, үрнәк булып яши бирәсең. Сез әти белән кушылып яшәү дәврендә без ике улыгызны табып, бөтен тырышлыгыгызны куеп, безне тәрбияләп үстертегез, ныклы белем алырга булыштыгыз. Сайлаган һөнәрегезгә тугры калып, безне дә шушы юлдан китәргә өмет чаткылары уяттыгыз һәм ялгышмадыгыз. Без бүгенге көндә үзебезнең ирешкән уңышларыбыз өчен сезгә бик бурычлы. Икебез дә үз гаиләбезне корып, матур гына тормыш карабында йөзәбез. Көн туса, без әле дә синең җылы карашыңны тоеп яшибез. Төпле киңәшләрең, нурлы йөзең, җылы сүзең өчен мең-мең рәхмәт сиңа. Игелек тулы олы йөрәкле, мәңге яшь, гүзәл әниебез. Безнең өчен генә түгел, бәлки бик күпләр өчен өлге син, гади, сабыр, олы җанлы. Кылганнарың бары изгелек, рәхәт яшә, мәңге кайгы күрмә, бәхетләрең торсын өелеп. Ходай үзе биргән бәхетеннән аермасын. Киң күңелең, юмартлыгың өчен кояш белән сине тиңлибез. Шатлык белән тулы куанычлы, озын гомер сиңа телибез. Әле һаман без диеп яшисең, күптән инде зурлар булсак та. Аз булыр күк әни синең өчен, нинди изгелекләр кылсак та. Син яшь әле әни, шибәр әле, чәчләреңә бәсләр кунса да, иң кадерле кешебез син безнең, ничә генә яшьтән яшең булса да. Син иң газиз кешебезгә, син яшәү чыганагы, синнән дә сабыр әниләр бар микән җирдә тагын. Әни диеп дәшү шундый рәхәт, рәхмәт әни, һәммәбездән рәхмәт. Әни булдың, әни булып калдың, һәр көнеңне безнең өчен яшәп. Әни диеп әйтә алу бәхет, син яшисең һәр чак безне дәшеп. Безгә кылган теләкләрне булса иде әни бәхилләтеп. Кызганма син үткән елларыңны, яшәү җирдә үзе зур бәхет. Юбилеең белән котлап сине, сәламәт бул дибез һәр вакыт. Иң изге теләкләрне җиткерүче улың Адель, киленең Айгел, оныкларың Алисә, Зилә, улың Эмиль, киленең Гүзәл, оныкларың Айсел һәм Булат диелә котлау хатында. Хөрмәтле Резидә Шәрип кызы Борханова, 60 яшь тулган көнегез белән сезне ихлас күңелдән тәбрик итәбез. Сезгә иң мөһиме Аллаһы Тәгалә саулык, сәламәтлек бирсен. Ә инде балаларыгыз, оныкларыгыз сезгә бар тик куаныч, шатлыклар китерсен. Алга таба да аларның рәхәтен күреп, игелекләрен күреп, зур бәхеттә яшәгез. Ә хәзер инде җырлы бүләкне дә кабул итеп алыгыз.
Gelmişe kaldı vədələrim, qaytalmadım ənikəy bu yolu. Sağınıplar səğətlərini sanab, kütkənsindir qaziz ulığını. Küttürməsək giydi ənkəylərini, ərniməsin əli canları. Qaytı qayda qaytıp suyundurik, bəxtlərgə bular savabı. Qaytdı deyip uylap qoyğansındır, jiller qağılsa da tərəzgə. Alğansındır ənkəy şeylərini, qaynarlatıp nişe mərtəbə. Küttürməsək giydi ənkəylərini, ərniməsin əli canları. Qaytı qayda qaytıp suyundurik, bəxtlərgə bular savabı. Qayt qalasaq idi, balalarını alıp jıyılıp. Bir qaydada bütən tabınmasın, ənkəy yanındağı jılılıp. Küttürməsək giydi ənkəylərini, ərniməsin əli canları. Qaytı qayda qaytıp suyundurik, bəxtlərgə bular savabı. Küttürməsək giydi ənkəylərini, ərniməsin əli canları. Qaytı qayda qaytıp suyundurik, bəxtlərgə bular savabı. Qaytı qayda qaytıp suyundurik, bəxtlərgə bular savabı. Bəxtlərgə bular savabı. Hürmetli tuğan kün iyeleri, gümür beylemleriniz mübarek bulsun. Hem alğa tabada yakınlarınızdan bari igilik görüp gümür iterge sizge Xuday nasip etsin. Hürmetli televizor qaroşçılar, bugünkü çıkarılışımız indi ahırına da yakınlaştı. Sizge isenlik, sağlık dileybiz, hem köngüllü motor yollar bulsun deybiz.